Бүгін біздің Яшыл Ут республика көлемінде өтіп тұрған конкурсының муниципаль этабы шушы Қыңғырау балалар бақшасында уза. Анда біздің балалар бақшалары папкалар белән катнаша инде, үзләренең эш тәҗрибәләрен уртаклашып һәм тәрбиячеләр ачык шөгыль күрсәтеп, шулай ук эш дәфтәрләре үзләренең авторлыкларында эшләнгән тәкъдим итәләр һәм юл йөрү кагыйдәләре буенча экзамен тапшыралар инде. Муниципаль этапта иң әйбәт, иң күп балл җыйган тәрбиячеләребез һәм папкалар буенча иң әйбәт нәтиҗә күрсәткән балалар бакчалары республика этабында безнең Саба районының данын яклыйчаклар. Бу конкурсның республика этабы апрель аенда узачак. Бу конкурс инде бик катлаулы, шуңа күрә катнашучылар саны бик күп дип әйтмәсем, чөнки инде монда юл йөрү кагыйдәләре буенча курслар үтелгән булырга тиеш тәрбиячелек, курсы повышения квалификации шушы тема буенча. Шулай ук җиде сораудан торган экзаменны дагы ул югары баллга бирергә тиеш һәм шөгыль күрсәтү инде. Шуңа күрә таләпләре авыр. Әз генә инде тәрбиячеләрнең көндәлек эшләреннән аерылыбрак тора. Юл йөрү кагыйдәләре бит инде аларның һөнәрләренең спецификациясе түгел, шуңа күрә ул алар өчен әзрәк авыррак. Тик шулай да менә кыюрак үзләрендә шундый белемнәре булган, үзләренә ышанган тәрбиячеләр 6 кеше заявка биреп, шушы конкурста көчләрен сынап карыйлар.